Хөрмәтле җәмәгать, исәнмесез! Без бәйгеләребезне дәвам итәбез. Һәм менә бүген куячак бәйгебез безнең уку Ак калфак укучы кызлар бәйгесе булачак. Һәм ул 15 яшьтән алып 17 яшькә кадәр укучы кызлар арасында үткәрелә. Ягъни тугызынчы, унынчы, унберенче һәм шул ук вакытта көллиятнең беренче, икенче курс студентлары. Ягъни, кабатлап әйтәм, 15 яшьтән 18 яшькә кадәр булган кызлар алына. Ягъни 18 яше тулмаска тиеш. Иң беренче шарт безнең, беренче турга кызларыбыз безнең эсселәр язып җибәрәчәкләр һәм шул ук вакытта үзләренең уңышлары турында рәхмәт хатлары, дипломнар, алар инде мактау кәгазьләре булырга мөмкин һәм инде ул уннан да артык булырга тиеш түгел. Шул ук вакытта эсселәрнең темалары төрлечә. Менә быел һәрберебез дә белгәнчә, Рәсәй күләмендә безнең Укытучылар һәм остазлар елы дип игълан ителде. Шул нисбәттән безнең эссебезнең темасы Китап, галим, телсез, мөгаллим. Ягъни кем нинди фикер әйтәлә менә шушы тема турында. Һәм укучы кызыбызның үзенең фикере булырга тиеш. Икенчесе, Татарстан буенча безнең Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Һәм шул нисбәттән безнең Казанның уртасында ни бар дигән исем астында бирелә эссе язарга. Өченче темабыз безнең инде Бөтендөнья татар конгрессында быелгысы ел безнең Дастаннар елы дип игълан ителде. Һәм шуңа күрә дә без Кыйссаи Йосыф дастанының татар халкының рухи тормышындагы роле дигән тема баш астында эссе язарга бирәбез. Ә дүртенче темабыз безнең фольклорчы галимебез, филология фәннәре кандидаты, Татарстанның һәм Россия Федерациясенең атказанган мәдәният хезмәткәре Хуҗи, ягъни Хуҗиәхмәт Шәяхмәт улы Махмутовның тууына 90 ел тула. Шул нисбәттән без Тел күрке сүз дигән тема астында эссе язарга бирәбез. Чөнки безнең Хуҗиәхмәт абый 25 ел шушы Тел күрке сүз тапшыруын алып бара. Менә һәрберегез үзегезнең фикерегезне язып, укытучыларыгыз, әти-әниләрегез белән киңәшеп, менә шушы бәйгенең беренче өлешенә яхшылап әзерләнсәгез иде. Ә инде икенче өлештә безнең инде биремнәребез үзгәрәчәк. Без сезне кызларыбыз, татарча белгән кызлар, матур итеп фикерли белгәннәр, бик актив булганнар, милли җанлы булганнар, без сезне үзебезнең Ак калфак укучы кызлар бәйгесендә көтеп калабыз. Рәхим итегез, без сезнең белән очрашуга бик шат.